bu avulda bir hikmetli tavuklar yaşaydılar. Sen alalarını şırlayla demekçisin. Şırlavun şırlaylar mı anısını bilmiyorum. Peki hikmetli yazılı biterler sanalar. Bugün biz Kırkaşıkta. bu atnada tegermeşke mineni iyerip kayttı. Kırkaşıkta tavuklar imanға келген. Mınalarının yumurkaları raslay. 2 yumurkаны tuttum da gittim redaksiyaya. Ateşleri de galati tugul iken. Kırkaşık Jalili Dmitriy Medvedevga нәрсе бүлә кеткен. Президент болғанда мында Сабантойға қонаққа келді. Бегі шаткач бүләк итәргә туры келді. Avul halkı alifbanın qaysı harfin sanlamay? Harfine ини Кыркашык халкы. Әйбәт инде бездә кеше. Кыркашык мул уңышлы булын кырлары, шишмәләре, хезмәт сөюче, тырыш, уңган кешеләре белән дан тота. Район үзәгеннән 21 километр ераклыкта урнашкан. Авыл кырыйыннан бұрмаланып Казансу елгасы ага. Саланың атамасына бәйле бер риваят бар. Имеш, шушы җираша бер гаскәр үтеп бара икән. Шул вакыт бер йорттан карт чыккан да Картка! Чыгалы! дигән имеш. Үтеп баручы гаскәр бу авылның исеме Кыркашык дип уйлаган. Борын заманда Түгел! Бүгенге көндә Биектау районы Кыркашык авылында Закировлар һәм аларның гайрәтле әтәше яшәп ята. bu әтәшнең аягы бик хикмәтле диләр. Хикмәте нәрсәдә? Аларның гәүдәләре дә оррак инде теге простой әтәшләргә карый. Моторлыклары да бар инде. Алардан чыккан теге чибиләр дә кайсы бүрекле, кайсы шундай аякларына читеккән күк. Тагын безнең 12 сыерыбыз бар. Оннары җиде баш шул бызау. Бызаулар таналарыбыз бар инде. Бызаулар менә монда торалар инде. Аларның кушаматлары бар мисың? Шамлар юк инде аларның. Нәрсә ашатасыз аларга, нәрсә яратып ашыгыз? Яшел пешәннәр салабыз инде, пешәннәр ашатабыз. Пешәнгә ашатып үстерәсезме? Әйе, пешәнгә ашатабыз. Бары фақат пешән. Булар үзара ничегрәксең? Дусмысың, әллә ачуланышкан чаклары да буламы? Төрле чаклары була инде. Сезнеке әллә бу? Әйе. Булар сезне танып кычкырыбы әллә? Айтабыз дип кычкыралар. Айтабыз дип әзиптә куялар. Шул кадәр сыердан сөтне куеп бетерәсезме сез? Biz bu sütlerini менә күршедәге Камай авылына барабыз. Анда атнага 3 тапкырда барабыз, 4 тапкырда. Сәрбер булмаса 1 литрын күп менән сатасызсың. 1 литрын 40 сумнан сатабыз. Әтәшне тавыктан, тавыкны йомыркадан башка күз алдына китереп булмый. 80 яшын тутырган, гомер буе балаларга туган телебезне өйрәткән Розалия Помортазина безгә Кыркашыкның хикмәтле тавыклары турында сөйләде. Хикмәтле йомырка турында сөйләгез әле безгә. Бик акыллы гына авыл советында эшләгән бер хатын, бик тыйнак кына хатын, миңа 2 йомырка тотып менде. Розалия апай, укый аласызмы? Бу ни йомырка икән? Бу аларның тавыклары салган. Аларның тавыклары салган. Шуннан укыдым да Ла илаха иллаллах дигән язу. 2 йомырканы тоттым да киттем редакциягә. Муллага шалтыраттым. Бу Ходай Тәгаләнең бөтен җирдә дә барлыгын күрсәтә торган билге диде. Бик тә мулласы. Розалия башыннан соң тагын андый йомыркалар булдымы? Менә күршедә булган, бездә дә булды дип. Имә булай икән инде ул. Бу гомумән сезнең якта гына булган, бу авылда гына булган хәлме, әллә тагын башка җирләрдә дә булганмы? Шәпшидә булган дип ишеттем, элегрәк булган Шәпшидә. Розалия апа, сезнең йортыгызда менә шушындай Муса Җәлил дә яши икән. Җәлилне сагынам. Минем әтидә мин 5 айлык вакытта сугышка киткән 41 елда хәбәрсез югалган. Әтинең хатлары бар. Җәлил әле маймында кызыл ромашка, кызыл чәчәкләр куя торган идем, ак чәчәкләр. Моны ел сайын безгә колхозда эшләгән өчен бүләк бирә. Шул вакытта бүләк ителгән Җәлил. Розалия апа, сезгә менә ел укытучысы исеме кайсы елда бирелде? Менә бу Сабантуй газетасы. 93 ел 13 мартта чыккан әйбер. 2 ел укытучысы булдым. Балаларны олимпиадага бик каты әзерләдем. Иләренә барып әзерләдем. Мәктәптә балалар кайтып китә. Шулай эшлим дип мактанмадым. Директор да белмәде, завуч та белмәде минем ничек эшләгәнне. 80 яшь тулды, әйме? Әйе. Бу
Sizin için bu zor sanmısınız mı? Мен 80 yaşını бик зур инде, мен аңа жете алмам дип уйладым. Мен ялгыз кеше 75-ке җиткәч, тукта, үлсә дә ярый дигән уй бар иде. Ярар 75-не уздым, барам. Әйтәм, мен 80-ге җитә алмам. Ниндидер шомлылык белән яшәдем. Әллә шушы вируслар килеп чыккан шунда. Мине балалар чәчәккә күмеп котларга килделәр. 100 бала анасы итеп хис иттем үземне. Розалия апа, әле яңадан сездән чыгып киткәнлек, инде килеп тә җиттегез. Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе, менә шушы туганнарымны күрәсем килде. Без алар белән ирешәбез, алар мине бик тә хөрмәт итәләр. Алай гына түгел, кызларын укыттым. Кызы минем үз кызым шикелле. Районда булмаган даруларны Казаннан, әллә кайлардан эзләп табып алып кайта Линасы. Бу минем энекеш, гармунчы. Безнең нәселдә гармунчылар бик күп булган. Минем әти дә гармунчы булган. Менә шушы малайыбыз энекеш Эштирә дигән авылдан бик уңган, бик булган, бик сибәр кызны алып кайтты. Аллага шөкер. Киленнән уңдык. Шибәр кыз дигәне Мәдинә апа Мортазина. Габдулла абый белән 50 елдан артык шикердәшеп яшиләр. Җырлый, бии, шигырь язалар. Иске Казан музей тыюлыгы артистлары. Борынгы йыла буенча ябышып чыктым кияүгә. Кыркачыкка киткәнемне белми калды берәү дә. Казан ипи заводында эшләгән чагым иде. Яшьлегемнең кадерләрен бик белгән чагым иде. Нинди егет икән дип бер көннән сорамадым. Шибәр иде, бик шаттым, яраттым, ялгышмадым. Җылмайып тиндерәм. Кыркачык халкы гына ниндидер яратып сөйләй торган, куллана торган сүзләр бармы? Кыркачык халкы Әйбәт инде бездә кеше. Шул. нинди хәрефне әйтмәле ул? Аңа хәрефне әйтми кыркачык халкы. Нишләп алай? Аңа хәрефен. Анан идәме, атан идәме. Менә шулай сөйләшәләр алар. Безнең авылда алай түгел, минем авылымда. Без алардан көлә торган элегрәк. Sizin авылда bütün хәрефләрен әйтәләр монда. Бездә хәрефне әйтәләр. Монда хәрефен төшереп калдыралар. Монда анан, атан. Ияләштегезме соң монда килгәч сез дә шулай сөйләшә башладыгыз? Сөйләштем, мен аны өйрәттем әле үземдә. Хайран, ияләштем, бик тиз ияләштем. Яраттым, шуңа күрә ияләштем инде. Гомер буе 53 ел буе мәхәббәтне саклау рецепты ул нинди? Ышанырга кирәк, көнләшмәскә кирәк. Бала тәрбияләгәндә бергә тәрбияләргә кирәк. Син генә, мин генә айрым тәрбияләргә кирәкми. Барысында кичерә белергә кирәк, сабыр итә белергә кирәк дип беләм мин. Гармон белән ничә яшьтә дус булдыгыз? Кайчан дуслаштыгыз? 4-нче классларда укыган вакытта уйный башлаган идем. Без гомерегездә барлыгы ничә гармон алыштырдыгыз? 1-2 хәзергә. 5-нче. Доңгыларда берәү бар. Монда икәү бар. 5-нче инде. Мәдинә апа исәбен яхшырак белә. Шу мөнәҗәтләр ничә яшьтән җырлый башладыгыз дип әйтим мен. Аны җырлыйлармы мөнәҗәтне? Аны мөнәҗәтне килеп шулай җырлыйлар. Әйе. Мин бу мөнәҗәтне тормышка чыккач менә Абдуллага кияүгә чыгып Кыркачык авылына килен булып килгәч, ашка җырлый башлагач, 40 яшьләрдән вакытта җырлый башладым инде. Әй илаһым диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр Муса, кыз туганың разый булса. Әй илаһым диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр Муса, атаң анаң разый булса. 6-нчы ел китте. Иске Казан музеена килә безгә ераклардан туристлар, ерак шәһәрләрдән. Шулар каршында без чыгыш ясыйбыз. Үзебез шикелле әбиләр белән инде. Бер карадым күзләреңә, икенче йөзләреңә. Бер карадым күзләреңә, икенче йөзләреңә. Бер карауда мәхәббәтле күренде күзләреңә. Бер карауда мәхәббәтле күренде күзләреңә. Рухи дәва алганнан соң тәнгәлә шифа кирәк. Менә Луиза да Габдулла абый белән урамга чыгып, бергәләп табигать аптечкасын барладылар. Габдулла абый, менә бу чәчәкләр ничек дип аталалар халыкта? Канны үләнде дип әйтәләр инде. Дөрестерме, юктырмы? Ну, начар авыртуга каршы шуны кулланалар.
Аны ничек иттереп кулланалар? Ну, Көн сайын бер яфрагын чәйнәп. минем уларту авыртмагасынан Алла сакласын. Аллаһ сакласын. Менә һәрбер bir jafragım olsa da çeynep jutsan şol rak ağrıtığına karşı Көнгә бер яфрак. iyi. Biz хәзер җирлек башлыгы, Кыркайчык җирлек башлыгы Гөлнара Равилевна да кунакта. Бүтән җирдә чөнки хәзер бит инде яңаша наличниклар. Әнәк менә сезнең менә шушындай стильдә. Моның ниндирәк хикмәте бар? Менә без исәлгән вакытта кыша наричкалар миңа бик ошатылар. Минем аларны бүгенге көндә дә үзгәртәсем килми. Аларны мин уйлыйм авылча. Матур дип инде пластик тәрәзәдә түгел. Исәлгән вакытта 2001 елда ясалган наричникларыбыз безнең. Буларны лак белән буйыбыз инде үзгәрмәсен дип башка төсне кертәсе килми инде буяуны. Шунлыктан без буларны лаклыйбыз. Белүемчә, сез бер юлы 7 авылга башлык булып торасыз. Менә хатын-кыз буларак бу бит инде бик зур йөк. Менә бу эшне ничек алып барасыз? Мин инде бу авыл советы системасында 95 елдан бeri эшлим. Башта мин 15 ел буе главный бухгалтер булып эшләгән идем. Шунда инде мин әкренләп халык белән эшләргә, халыкны яратырга, халыкны ярату, аларның инде менә шатлыкларында шатланып, кайгыларында аларның кайгысын уртаклашып, бергә халык белән матур иттереп эшләү, яшәү минем өчен бик рәхәт. Агачка тынга бирмиләр монда. Дөрес аңлагыз. Җәлил абый Вилданов турында агачтан мугҗиза ясаучы кеше дип сөйлиләр. Бу сандыкның эчендә тагын тартмасы була инде. Кишерәк тартмас. Кишерәк тартма, ачыла торган тартма. Ул инде хатын-кызга бизәле шәйберләре куела торган була. Ягъни бу тартма эчендә тартма була инде. Тартма эчендә тартма була бу. Монда әле медный пластиналар була. Решетчатый пластиналар да була. Нәрсә белән каплыйсыз инде, әйме? Монда импортный немецкий, французский или нинди булыр белмим әле. Менә шыгырдауын яратам мин. Агач, натуральный агач. Менә әле Коръәнгә алып кына киттеләр, Коръән куярга бер. Менә шунысы гаҗәп, җәлләбсый. Монда шундый коронавирус шартлары безнең менә, әйме? Халык дөньяга яңа гына чыга башлады. Сездән заказлар өзелми икән. Ну, üzülmi дип инде килеп заказлар булмый инде, пирожки кебек заказ әйтмиләр. Ну, бар инде бар. Кемдер сорыйлар? Кайларга алалар? Төрле җирдә. Даже Китайга да язадым заказ. Сүрәтләрне, бизәкләрне кайсысына ничек сайлыйсыз? Әллә ул үзе бизәге белән килеп туамы? Бусына менә кәлтә еланы төшермәм дә дигән, напрашиваться иткәч инде. Кәлтә үзе сорады. Кәлтә еланы белән ясадым бусы. Бусы инде бер елда менә триптих ясармын дигән. Бусы кышлар темасына, берсе балыклар темасына, берсе җәнлекләр темасына триптих сундуклар ясарга исәп бар сандыклар. Ну, минем моны ясап утырып бит берсе дә акча килеп бирми. Бу чисто творческий. Бу фотода бик таныш йөзләр сурәтләнгән. Кемнәр булар? Уртада Рөстәм Нургалиевич Минханов, иң бәяк карада сандыктар тотып тора торган кеше Медведев. Ул вакытта президент ел. Президент булганда монда Сабантуйга кунакка килде. Кунакка Сабантуйга килгәч минем нигә мастерской кебек бер нәрсә төзеп бирделәр. Шунда эшләп утырганда янга керде ул минем. Шунда инде менә сандыкны бик ошаткач бүләк итәргә туры килде. Тимер Шәриповичкә шахмат бүләк иткәннәр юбилеена. Ул күптәннән инде ул анарга 60 булды микән инде. 60 яшенә бүләк иттеләр мигә. Мин хәтерләмим инде аны. Ул күптәннән, бик күптәннән. Иң зур эш шул инде. 7-8 метрле агач янында. Ул алтын урда дип атала торган шахматлар иде. Килдек, Күрдек. яраттык. Рәхмәт сиңа, Кыркачык. Кыркачык безне нәрсәгә өйрәтте? Авылда мал туар асрау бизнесын ачып җибәрсәк, нәрсәнең ничә тәңкәдән киткәнен белдек. Тауык йомыркасының хикмәтлеме түгелме икәнен ачыклар өчен кайсы экспертка мөрәҗәгать итәргә кирәклегенә төшендек. Канлы үләннең ни икәнен ачыкладык. Агач эшкәртү осталыгына өйрәндек. Ә сез безне нәрсәгә өйрәтергә телисез? Һәм кая чакырасыз? Җавапларыгызны комментарийларда языгыз. Безнең Тәгәрмәч тәгәрәвен дәвам итә.